Жер башкару чыгарган бәхәс. Татар эстрадасында авторлык хукуклары якланамы? Судка бармый гына мәсьәлә хәл ителерме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмазга Фият исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шундый килешмәсәгез, кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Шунда бу милләшләрем җыры соңгы арада интернет киңлекләрендә зур бәхәс уятты. Бу күпмедер дәрәҗәдә беренче очрак дип тә кайберләр әйтәләр, ләкин бу беренче очрак түгел. Дилә, аңлатып китсәң инде, ничек барлыкка килде бу һәм нәрсә ята моның нигезендә? Чынлап та бу ситуация бик зур бәхәс уятты. Ләкин мин нәрсә әйтер идем, бу ситуация чынлап та минем өчен шәхсән бик зур тәҗрибә булды һәм бу инде миңа гына түгел, башка җырчыларга да зур тәҗрибә буларак яңгырасын. Аңлатып китик әле, менә син бардың, ничек башкардың ул җырны һәм ни өчен инде судка кадәр барып җитте бу? Бу җыр элек-электән инде Алсу Хисамиева җырлыйдыр бит инде, әйеме? Һәм 8 ел элек Зөфәр абый Хайретдинов миңа бу җырны җырларга рөхсәт итте. Әлбәттә инде без бер ни договорлар төзеп тормадык, ул вакытта инде һәр вакыттагыча без инде на честном слове урысча әйтмешли, һәр вакытта да инде килешәдерик. Мин 8 ел дәвамында бу җырны җырладым. Һәм инде әлбәттә тамашачы минем тарафтан бик шулай ук җылы кабул итте. Һәм мин инде бу җырны үземнеке дип уйлыйдым. Чөнки без һәр вакытта да инде җырланган җырларны үзебезнеке дип уйлыйбыз бит инде. Әмма ләкин монда бер ситуация килеп чыкты. Бер шулылык бу җырны икенче кеше җырлый башлады һәм мин моны ишеткәч Зөфәр абыйдан сорадым. Зөфәр абый, әйтәм, бу җырны менә бер клип чыкты, нәрсә бу дип. Зөфәр абый әйтә, ул бит үзенең стилендә җырлый, бер ничего страшного, нәкъ шулай дип әйтте. Син дә җырласаң була, ул да җырласа була, сез бер-берегезгә конкурент түгел диде. Менә шулай мин яктан сез аны җырларга һәм мин бу җырны җырларга дәвам иттем. Ләкин ярамаган аны җырларга. Без Зөфәр Хайретдин белән элемтәгә кирдек, кызганыч ул безнең студияга килмәде һәм монда ул аның аңлатуы буенча әлеге килешүдә инде анда корректлы булмаган, ниндидер теге шул килешү төзелгән дип һәм кайбер пунктлар буенча минем сораулар бар дип, аның турында сөйләшербез. Милләшләрем җырыннан зикләр тыңлап алыйк әле тамашачыларны да кертер өчен. Аңлашыла, бер генә мисал, аны менә юридик яктан хәзер бит инде без хукукый дәүләттә яшибез дип әйтәбез. Шунда сиңа бу җырны башкарырга ярый дип кенә бүген йөреп буламы? Әллә бүген һәр җырчы документны тикшереп, шунда җырлар алдыннан әлеге җырны бөтен кагазларны карап танышырга тиешме? Ну, безнең физик кешеләр арасында менә мондый формада килешү тыелмый. Мин сиңа ярый, син миңа ярый. Дәүләттә моны бер кайда регистрацияда ясарга кирәк түгел, юридик ниләр булмаса, җәмгыятьләр булмаса ярый. Әмма дә ләкин аны инде менә мин сиңа рөхсәт бирдем дә, аннары ничек дәлилләргә, аны менә шундый сорау туры килә. Минемчә Зөфәр абый минем дә ишеткән бар, күп җырны шулай дип кенә әйтә, җырлагыз, рау аша түләгез, сезгә бер кеше бер сүз әйтми дип. Әмма дә ләкин беренчедән, иң беренче булып җырның хуҗалары ул кем? Ул авторлар. Бары тик авторлар җырның киләсе тормышын хәл итә ала. Аны инде тулы хукукларымы кемгә дә булса да бирергә, тулы булмаган хукукларымы бу кемгә дә булса да бирергә. Бу очракта инде безгә нинди булса да договор килешмә кирәк. Кирәктер, Рифат әфәнде. Менә бар авторның инде көен язучы, бар шигырен язучы. Менә бу очракта, әгәр дә мәсәлән мин бу җырны башкарырга телим икән, мин алардан нинди кагазларга тиеш һәм мин кайсы вакытта үземә ышанып, миңа беркем дә бәйләнми һәм мин бу җырны башкара алам дип әйтә алам. Менә монда сүз яңгырадында килешү мөмкин килешүсез дә, әмма ләкин судта гына син әйтә алмыйсың. Менә мин ул миңа рөхсәт итте, кулыңда кагаз булмаса, судья сиңа ышанмый бит. Менә мин яңгыдан килдем, яңа татар җыры конкурсының финалы безнең бара. Без принципиаль төстә авторлык хукукларын 100% үтәүне таләп итәбез. Безгә композитор бирә икән, ул безгә гарантия бирә. Ул автордан да, икенче автордан да ризалык алган. Bu uçrakta
біз ике авторның хукукларын якларга тиеш. Ул булырга мөмкин, бер автор икенче автордан бу җырга хукукларны алган, ул тулы хукуклармы, тулы булмаган хукуклармы, исән дә булырга мөмкин, уртак иҗат процессы турында да, уртак әсәр тудыру турында да килешү булырга мөмкин. Һәр авторның менә безнең хәзер соңгы вакытта бара, мин монда Айдарны хөрмәт итәм, әмма ләкин кайбер чакта композиторлар әйтә. Бу җырга төп хуҗа мин, композитор, дөрес түгел. Принципиаль рәвештә дөрес түгел. Без хәтта узган ел Яңа Татар җырында премиялар бүлгәндә әйтәләр. Сез нәрсә? Ничә бирәсез теге шигырь авторына? Мин аны кайдыр газеттан гына алдым. Әмма ләкин бөтен төп кагыйдә буенча җырга ике кеше хуҗа. Айдар әфәнде, чыннан да шулаймы бу? Чыннан да шулай. Без бит инде аңлыйбыз, элек инде бу автор хукуклары турында беркем дә бер нәрсә әйтмәгән. Элек җырны кемгә теләгәннәр, шуңа мәсәлән биргәннәр, сүз белән генә хәл ителгән бөтенсе. Хәзер сезнең моңа караш үзгәрдеме? Сез кешесенә карап, ничек менә гомумән эш итәсез? Бар кешегә дә бит инде шул ук хукукларында сатып бирмисездер, мөгаен. Юк, кемгә сатып, кемгә былай гына дусларча бирәбез инде. Кайбер вакытта бөтенләй менә Рифат әфәнде әйтмешли, газеттан гына табып, интернетта табып язган булат бирәсең менә Әнвәр Нургалиевка мин язып биргән идем. Сабырлык догасы дигән җыр. Без аны эзләдек, авторын таба алмадык. Ләкин ул каядыр Австралиядәме яши торган бер хатын булып чыкты, үзе Әнвәрне табып, шулай мин аның авторы дип ул сүзләмәде инде. Бик зур рәхмәт кенә әйтте, шулай минем җырны тапкан дип инде. Булай китаплардан алгач барыбер авторын табып, шуның сорыйм инде. Бу инде Әнгәмәт Набаев фәнни шәрифләргә кагылмый, ондай теге элеккеге бу исән түгел авторларның да җырларын язып чыгарабыз бит инде. Менә аларны гына кагылмаганда Бүген дуслыкка игътибар итеп буламы икән монда? Исән түгел авторларның да хукукларын яклаучылары бар, аларның варислары бар бит. 75 ел кеше вафат булганнан соң 75 ел авторлык хукукы саклана. Мәсәлән, шул ук Фәрис Яруллинның варислары бар. Шул ук Роберт Миннуллинның варислары бар. Композитор язарга теләгән Роберт Миннуллин сүзенә ул аның варисыннан рөхсәт алырга тиеш. Документаль рәвештә сүз белән генә түгел. Менә бу милләшләрем җырына әйләнеп кайтып, әйдәгез әле Гүзәлиянең дә фикерен тыңлыйк. Ул Лейнаның продюсеры һәм аларга бирелгән хукуклар. Милләшләрем җырының хукуклары тулысынча Лейна лейблында. Тулырак мәгълүмат сезгә барлык суд утырышларыннан соң җиткерелер. Менә шундый кыскача гына фикер, монда аңлашыла. Дилә без әйттек менә бу мисалны. Менә хәзер син ничегрәк башкарачаксың? Бу җырны гомумән башкарасыңмы һәм нәрсәләр үзгәрде синдә менә бу вакыйгадан соң? Беренчедән әйтәсе килә, менә шушы шау-шу булмасын өчен, чынлап та һәрбер җырчының булырга тиеш документ. Менә шушы җырлар алдыннан мин тәкъдим итәрдем, миңа әйтәм бит инде бу чынлап та бик зур тәҗрибә булды һәм хәзерге вакытта мин бүтән җырларның да документларын барлыйм, чөнки җырлар алдыннан иң беренче документларны бар итәргә кирәк, барларга кирәк. Чөнки менә шушындый ямьсез шау-шу булмасын, чөнки халыкка бу бик тә ямьсез күренеш булды. Бездә бит татарларда тагын дуслык дигән төшенчә дә бар. Менә Рафис әфәнде, шуннан да, мәсәлән, менә дуслар безнең электән килә бу. Кайбер кешеләр аптырап та карарга мөмкин, әгәр дә килеп, миңа әйдәгез документаль рәвештә моны теркигә әле дигән. Менә моннан кача алмыйбызмы без? Рафис әфәндегә сүз бирик әле. Менә дуслык дигәндә, мин бит инде сез барыгыз да бик мәртәбәле кешеләр, эстрадага кагылышлы бер мин генә блогер буларак, без инде аның мин монитор итеп барам, бөтен нәрсәне укып, Диләнекен дә, кыскача гына әйткән якташым Гүзәлиянекен дә, бүтән фикерләрендә, моны судка кадәр барып җиткәне без бик гаҗәпләндек. Булай гына битерделәр дидек, әмма судка барып җиткәне безнең өчен без бит блогерлар белән аралашып торабыз. Хәтта әгәр дә күргән булсагыз, без блогерлар сөйләшеп, син чыгарасың моны, язасың моны турында дип, без моны үзебезнең игътибарыбызга лаек әвер дип санамадык судка бирүне. Чөнки ике шул кадәр асыл кеше татар эстрадасында без инде моны утырырлар да, матур гына әйттереп, Зөфәр абыйны чакырырлар да, шампан шәрабы алып, матур гына кызларча матур итеп сөйләшерләр, шуның эш бетәр дип уйлаган бер чыкканда. Бу инде судка кадәр барып җитте, инде бәясен дә әйтеп торам, бик тә зур сумма булган булса, без аны аңлар идек. Бу очракта судка барып җитү әйбәттә матур түгел, һәм Инстаграмга чыгару тоже без аны менә гади халык бар, һәм блогерлар бар, без моны бер кызыксындыру, игътибар биткәндә үзебезгә хайпны тартып алып икән. Суммада микән монда эш? Әйе диләр. Монда чыннан да суммада түгел, башка
башкалар да үрнәк итеп алсын дигәнрәк фикер ятмый. Әйе. Килешкәндә алсыннар, ну судка хәле барып җитүе бик Беренчедән, мин судка бирмәдем бит инде. Мин Алар сезне судка дә- бирделәр. Аннары аларның да хокуклары бар судка бирергә. Алар инде юридик яктан алар бар. Ну, монда дуслык турында сүз иде бит. Әмма ләкин монда беләсезме нәрсәдә хикмәт? Монда бит әле мин шушны Инстаграмны чыгаргач, Инстаграмга бик кызыклы фактлар ачылды. Һәм барлыкка килде җырның сүз авторы. Аңлыйсызмы монда нинди әле кызык хәлләр? Ул белмәгәндә моны. Ул белмәгәндә аның турында. Һәм ул инде бу барлыкка танылган факт, әйме, бөтен кешегә белгән инде факт. Ул интервью бирде. Һәм ул әйтте, мин гомумән белмим бу җырның сатылганын Менә диде. шундый җиңел генә караган. Рифат, син дә бит очраштың мондый мәсьәләләр белән. Шул ук синең шигыреңне башка кешенеке итеп әйтләр. Мондый очракта нәрсә эшләргә кирәк? Син бит инде беренче чиратта мин хәзер судка барам дип йөрмәгәнсең. Әлбәттә, инде беренче чиратта үзеңнең фикерләреңне әйтергә кирәк. Менә монда Дилә ханым да дөрес әйтә. Монда Дилә ханым чынлап та белмичә дә калган. Аны кемдер каядыр кул куялар икән, ул каян белсен инде. Минемчә, монда суд карары да әле дөрес түгелдер дип уйлыйм. Чөнки аны обжалова итәргә була. Чөнки ул бит белмәгән, аның тотканнар да кемдер каядыр документ калып куйганнар да аңа китереп әйтәләр. Ну, беренче ятта аңа кешелекләр әйтсәләр бер хәл булыр иде, монда турыдан-туры судка барганнар. Әлбәттә, монда тагын бер композиторларның бер кимчелеге дип әйтәм, соң инде бигрәк танылган кешеләр, алар бит инде шагыйрьләр, каядыр аста йөрибез, түбәндә, аннан моны шигырьләр язабыз да, безне җыеп алып, теге каймаган җыеп, композиторлар җыр язалар да бирәләр. Ул ничектер хәзер җыр композиторның кебек икән, хәзер шагыйрь ничектер онытып калдыралар. Менә бу чиракта, әлбәттә, композиторларның бер кадәр игътибарсызлыгыдыр да дип уйлыйм, чөнки Зөфәр абый бит әнә авторның, шигырь авторының сорап та тормыйча гына Син ишмәләр җавапларыңны шигырьләреңне җырда кулланганда. Миңа әйтеп тормыйлар, әлбәттә, мин күбесе белән дус. Менә шундый ук, Күбесе белән дус, Аллаһка шөкер. Менә әйтәләр инде, менә син җырыңа ки яздым, җырласам ярый дим, әлбәттә. Ярый сорасалар. Еш кына акчасын да күчерәләр, берни документсыз да, теге акчасын күчергәнне дә исбатлап булмый бит әле, икенче ягы да бар. Шуңа күрә төрле кешеләр бар, әлбәттә, кайберләренә инде хәтта бушлай да биргән булды. Ләкин Аллаһка шөкер, минем андый проблема булганы юк, һәм булмас та дип уйлыйм. Менә киләчәктә ниндирәк үзгәрешләр булачак бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы. Без бүген авторлык хукуклары турында сөйләшәбез. Монда бит менә судка шунда ук бирделәр дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер. Диләшә, монда бит кисәтү булган дип аңлыйм. Монда кисәтү булды алар ягыннан, әмма ләкин мин әйтәсе килә, монда авторлар гына, дөресрәге җырчылар гына түгел, авторлар да хукукны яхшы белергә тиеш дип уйлыйм. Җырны сатыр алдыннан беренчедән әйме, чөнки Зөфәр абый миңа алар миннән миңа карата искәрмә эшләгәннән соң Зөфәр абый әйтә, миңа җырла җырны. Мин генә сиңа әйтә алам, җырлама, яисә җырла дип. Мин генә әйтә алам, чөнки мин бу җырның авторы дип әйтте. Ләкин бит бу хукукы яктан дөрес түгел бөтенләй. Ул бит инде җырны безнең саткан җырчылар, авторлар, көй язучылар бөтенләй юридик якны белми дигән сүзме бу? Менә композитор яки җырлар сүз авторы тулы хукукларны бирсә, ул инде аның тормышын хәл итә алмый. Ул аны авторы итеп буларак калачак һәм хәл итә алмый тормышын. Менә инде тулы булмаса, менә Дилә 8 ел элек алдан килешмә төзесә, шул тулы булмаган хукукларны алса, хәзерге көндә соңыннан не монда килешү төзелсә, ул бу килешүне күрсәтеп мин белмәдем дип әйтә аладыр. Менә һәм менә тагын бер факт әйтеп үтәсе килә, белмим эфирда әйтергә ярымы, юкмы, менә бу Гүзәлиягә комментарий, чөнки ул әйтте, бүгенге көндә бу лейблда бөтен тулы хукуклар дип. Мин ул килешүне үзем күрдем, чөнки бер-ике майдан чыкта бу җыр белән Ленис чыгыш ясады. Һәм анда әлбәттә язылган Зөфәр Хайретдинов, правообладатель, җырларның сүзләрен авторы түгел, правообладатель. Димәк, бу инде Зөфәр абый бу җырның текстында ничектер аның хәл иткән тормышын. Шулай булып чыга. Ул договор, мин дә күрдем, чөнки безнең инде әлбәттә бит инде судта бирәләр ул договорны, әйме? Мин договорны күрдем, чынлап та бөтен тулы хукукы Зөфәр абыйда һәм ул аны шулай дип сатып биргән. Кызганы Зөфәр Хайретдиновна килмәде. Рифат әфәнде, сез дә бит инде кына очраштыгыз әлеге мәсьәлә белән. Шул интернетта да, шул Ришат Төхвәтуллин белән дә сораулар күп туган иде. Менә кайсы җырны башкарырга әйтәсем килә бит, баядан бирелде. Менә без әйтәбез, теге элекке заманда дип, дусларча дип, онытыгыз элекке заманны. Ул заманнары бетте. Ләкин шуның буенча яшиләр бит әле кайберләр. Яшәмибез. Булды 19 элекке заманны. Яшәмибез инде. Илһам Шакиров анда теге җырларга, менә безнең әле комментарийларда бик күп килә. Сез нәрсә, җырласын тегесе дә, монсы да җырласын. Җыр ул халыкныкы. Юк түгел, бетте. Җыр халыкныкы түгел. Җыр
милек жер хуҗасы бар, 2 автор. Бу проблема төктүргә ярамый. Лекке заманда шулай иде, хәзер диштә балай дип. Bütün нәрсәне без бит менә сез дә әйттегез. Без хәзер bütün проблеманы хукуки мәйданда хәл итәргә тиеш. Бәлки кырыслатырга кирәктер монда кагыйдәләрне һәм менә бу уйнау Аны без кагыйдәләрен дип кырсат алмыйбыз. Чөнки монда бер нинди велосипед уйлап табасы юк. Бар Россиянең гражданлык кодексы, аның 4-нче бүлеге, Кодексы җинаять Әйе. кодексы үзләштерү турында. 4-нче бүлеге бар, ул тулаем менә шул интеллектуаль билек турында. Рифат, нинди фикерләр? Мин инде монда тулысынча ничектер Mesela, mədə bir tane ikinci problem var. Sizə korporativdə icralığa yaramıydı bana etdilərmi? Menimcə, məsələn, korporativlarda anda jıyılıb oturğanda, elə kimlərində icralağın icralı biz indi. Birinin xubuzda bulmayı. Bir yaxdan oxşaşabilik kelib шығайымı. Nişik indi kişini, nindidir jırdan jırlardan tıyarğa bulam. Məsələn, sizdə yurist bulsam da, mənə bu yağında oyluyum. Яғни, jır şınap da mənə xalqı деген fikir bir etəsi kilə. Нишләтергә бу чиракта? Мәсәлән, шул Айдар әфәнде бит инде хәзер барып, һәрбер корпоративта тикшереп бирә алмый моны. Һәм ничек исбатлаган? Әгәр дә инде моны исбатларга кирәк тә түгел. Мин шат кына җырлыйлар икән, димәк. Шат, бит шат булмаган авторлар да бар. Яисә җырчылар, җырны сатып алып та, алган җырын җырлатмаска. Җырларны үзенеке итеп, мәсәлән, юридик яктан да бит әле алар аны файдаланып йөрергә мөмкин. Сез аны белмичә дә калырга мөмкин әлеге җыр. Шуннан курыкмыйсызмы, Айдар әфәнде? Юк, курыкмыйм. Мин җырласалар, җырлары яңгырап торса бер нәрсәсе. Мин хокукларга да бик артык игътибар итмим. Кем беләндер ачуланышып та йөргән юк. Менә бер җырчы җырлаган безнең җырны Буран дигән. Шуны миннән ризатлар килеп, ризат белән зинер сорадылар да инде Айдар абый җырлыйгар шул җырны дип инде. Мин әйтәм, мин аны сатып бирдем. Давай мин әйтәм, мин аны белән сөйләшеп карыйм. Ул кешегә шалтыраттым да, шулай мин әйтәм, әйдә, син акчада кайтарабыз. Икенче җырда язып бирәм сиңа. Алар да җырласын әле, синең дә хокукың кала. Ул ярар, дип сөйләштек тә, менә Буран җырын ризат белән зинер язып чыгардылар. Без аның ризатлар белән дә, ул кыз белән дә документаль рәвештә теркәмәдегезме? Теркәмәдек. Килешү менә ямсызлык килеп чыкмасын. Менә ул сатып алган икән, менә сиңа сатып алган акча, артыграк акча, үзең дә җырлыйсың. Biz də җырлыйбыз дип, менә шулай гына хәйләдер. Рафис әфәнде, менә монда чыннан да банкетлар дигән сүз дә яңгырады. Аны контрольдә тотып буламы? Кеше барыбер җырлаячак, кеше барыбер моны файдаланачак. Менә монда шикләр куя һәм урталык куя дигән сорау туа. Мин гади кеше буларак, монда бер сез без нитә шикләп бетә алмыйсыз. Әлбәттә, кемдер ризадыр, кемдер мин риза түгелләр бар ди. Но аны сез берничә контрольдә тота алмыйсыз. Мен үзем 10 ел тамада булып эшләгән кеше, минем кайсы бер көнне кайда эшләгәнемне мин үзем дә белмим. Һәм минем нәрсә җырлаганымны, мин нәрсә сөйләгәнне үзем дә белмәскә тора. Чөнки менә туйның менә шушы мизгелендә миңа кирәк икән, даже менә шушы миләшләрем җырган 90-нчы елда җырлый башлап бит инде. Шуны кирәк икән, мин шуны аны кем исполняй алам? Мин җырлам. Менә атака шул җырын җырлады, давай син акча түлә, син менә хокукы юк, давай фәлән фәсмәтә дип. Мин Айдарга килешү. Бу шартны судка биреп буламы? Менә шу миндә шуны кисенем, судка. Судка биреп була, чөнки ул бит акча эшләгәнең белән һәм бу акчалар дөресенчә бүтән кесәгә керергә тиеш акчалар. Авторларгамы? Авторлык хукуклар турында әйтим әле. Менә мин Таиста үзем регистрация язган, диме? Анда Хәбир Ибраһимов аның хуҗасы. Аның аңлатуынча әйтәм, нишләп миңа бернинди акча килмисең? 2 елга 2800 акча килгән. Бөтен татар ресторасында мин җырлыйм 2800 акча 2 елга. Хәзер әнә Зөфәр абыйнан сора, Зөфәр абый әйтәм, ничек инде аннан сора мин бит сездә теркәлгән. Ул әйтә, менә Зөфәр Хәйретдинов бөтен җирдән җыяда ди, Мәскәүгә җибәрә, Мәскәүдән аннан соң безгә җибәрә. Мәскәү Хәйретдиновка шалтыратам, нишләп әйтәм, миңа белмим, без күчерәбез, ул күчермәйдер, менә һәр ничә ел шундый. Бәлки сез нәкъ менә юридик яктан теркәмәгәнгә шулайдыр. Әгәр дә һәрбер җырны теркәп. Юк, теркәгәннәре дә бар. Теркәгәннәре дә күп. Мин аларга әйтәм, мин әйтәм, сез җыймагыз, миңа ул акча кирәк түгел, бернинди акчасы да кирәк түгел. Бәйләнмәгез җырчыларга дип инде. Ул менә Рифат Зариповны белән мин күп мешәрмен, Бәдретдинованың күп мешәрмен түләгән. Син аны җыйма, алар нәрсәгә Мәскәүгә җыеп озатып ятасыз аны. Раз ул авторларга барып килеп җитми икән. Монда түгел белдерәм, монда бит бар килешү төзегәндә махсус искәрмә. Мәсәлән, җырны сатканда мөмкин бер пункт кертергә. Бу сумма әлеге җырны файдалануның бөтен төрләре өчен. Шул исәптән киләчәктә авторлык хукуклары белән идарә итүче компанияларда бер нинди дәгъва белдерә алмый. Менә шул документны
документка шуны кертсәгез, шул пунктны бернинди Зөфәр абыйның да, бернинди Хәбир абыйның да бер дә сүз дә әйтә алмый. Алмый түгел, алар җыялар, бирмиләр авторларга, күчермиләр. Менә сезнең күп җырлыйлар бит, әйме, авторлар? Менә күпме аласыз? Вообще юк бит инде. Килми акча. Килми акча. Мен инде бик күптән раваша эшләмим. Турдан-туры җырчылар белән эшләм һәм менә килүчеләргә менә шундый пункт кертәм. Раулар диләр минем акчаны алардан җыймасын өчен. Хәзерге вакытта диләм, нинди хәлдә сезнең менә бу бәхәсегез дип әйтик инде. Судтан инде карар чыгарылды дип беләм. Хәзер кара әле заочный решение гына булды бит әле. Без инде аны кире кактык, әлбәттә. Хәзер судны әлегә менә нинди ситуация 11 январьга күчерделәр. Әлегә менә шундый гына информация сезгә әйтә алам. Һәм шуны өстәп әйтәсе килә, менә Айдар абый әйтә инде, әйме, җырласыннар гына. Күп авторларда, бүтән авторларда менә шушындый, мәсәлән, фикердә булса, бу бик яхшы булыр иде. Чөнки менә шушындый ызгышлар бердә мотор әйбер түгел. Сез уртага куеп сөйләшергә дигән теләк тәкъдимнәр булдымы? Шул Зөфәр Хәйретдинов Монда белән, бит инде, әлбәттә, мин Зөфәр абый белән сөйләшә алмыйм бу очракта. Чөнки ул миңа әйтте, мин бу җырны сатып бирдем, мин хәзер нәрсә әйтә алыйм сиңа диде. Моя хата с краю. Монда бит автор белән бәхәс автор белән җырчы арасында түгел, бу икенче төрлерәк ситуация. Һәм менә шушындый очракта бигрәк тә менә шу документ дигән әйбер кирәк. Калган очракта авторлар белән мин бер кашанда проблема булмады. Башка җырларны хәзер рәсми рәвештә теркәдегезме инде? Әйе, шуның үстендә эшлим. Хәзер әле эшләү бара димәк, әйе? Аларны бер терки торган урында булсын иде. Мәсәлән, әгәр дә мин сатып алынган икән җырлар, аны мөгаен бер реестрын булдырырга кирәктер. Бүтән Россия буйлап мәсәлән. Чөнки менә шул Дилә ханым тота да җырны җырлыйм дигәндә каяндыр автор килеп чыга. Ул бит инде бер базасы, бер теркәлгән урынны бер кат ишмәймчә. Шуңа күрә. Ничек исбатларга? Элеккеге җырларны мәсәлән үзгәртеп җырлыйлар анда, әзрәк көен яисә аранжировкасын да үзгәртеп. Анда очраклар шулай күп биттер бит инде безнең эстрадада. Рифат әфәнде, чыннан да менә бу очракта исбатлау авырмы? Кемдер көен үзгәртә, кемдер бераз сүзләрен үзгәртергә мөмкин. Шулай үзгәртергә бер кемдә хакы юк. Закон нигезендә үзгәртергә хукук шулай ук җырның авторында. Сен җырны үзгәртәсең килә икән, мәсәлән, Айдар Тимербаевның җырын үзгәртергә телисең икән, син аны үзгәртергә тиеш. Ул сиңа бирә рөхсәт на переработку, на изменение, тегеләй булай дип. Язма рәвештә инде. Телефоннан шалтыратып кына бу очракта бер юридик мөмкин, әмма ләкин судка барырга түгел. Шул Айдар абый әйтеп китте, җырласыннар гына. Менә шул позиция кайчагында ул бик әйбәт позиция, әмма дусларча, менә шул позиция кайчагында менә шундый гавылгалар китереп чыгара. Монда авторлар да үз хукукларын белергә тиеш һәм башкаларның хукукларын бозмаска. Алар кайчагында кайбер авторлардан сорыйсың, кул куйдык, монда да куйдык инде, карамадык та инде, бер-ике килешмәгә дә куйырга мөмкиннәр. Шуның өчен монда авторлар да әзрәк нәрсәгә кул куялар, нәрсә кемгә рөхсәт итәләр, монда аларның да җавабы бар. Һәм инде артистларга да минем бик зур киңәшем, теге бик матур, шуклы, теге ташлы күлмәкләр бик акча җәлләмиләр. Бер-ике тапкыр юрист янына барып кайтсалар, бик әйбәт булыр иде. Мондый хәлләр булмас иде. Без бит чөнки инде хәзер шоу-бизнес дигән, татарча шоу-бизнес төзибез икән, аның кагыйдәләре бар. Һәм ул кагыйдәләрне безгә дә үтәргә кирәк. Әйе, монда рус эстрадасында да андый вакыйгалар булгандыр инде. Һәм шул чит ил эстрадасында да. Еш, сез гомумән ишеткән бармы алар турында, Рифат әфәнде? Чит илдә авторлык хукукын бозу дигән әйберне күз алдына китерергә мөмкин дә түгел. Кыен, бик зур Аны штрафлар. бер кем анда беренчедән бик зур җаваплылык әйе, шул җинаятьчеләр җаваплылыгына кадәр. Һәм анда чит илдә бер генә җырчы да тулы хукукы булмый торып, бер генә җырны да башкармый. Без моңа килеп җитә алырбызмы икән? Килеп җитәр. Без менә бу бит тегендә суд булган, монда суд булган диләр. Ул бер яктан караганда начар бер түгел. Бу бит без ништибез? Тәҗрибә туплыйбыз. Аннары менә бу проблемалар килеп чыгалар, кемдер теге ниндидер, бәлки явыз төстә ниндидер зыян да китерергә теләмидер. Белмәдем ди, тегеләй ди, булай ди. Булар барысы да бик зур проблемадан килеп чыга. Безнең шоу-бизнеста әле тиешле тәҗрибә юк. Кыскача гына нәтиҗә ясасак, авторлык хукукларын бозмауда нәрсә тәҗрибә нуктасы булып тора? Әлбәттә, хукуклар, килешүләр, документлар булырга тиеш. Документлар булса, таяна аласыз ул документларга. Дилә, син нинди нәтиҗәләр ясадың моннан? Әлбәттә, мин аны белән тулайынча килешәм, чөнки һәрбер җырчының җырлар алдында бүтән документлары да булырга тиеш. Чөнки чынлап та без хәзер икенче заманда яшибез һәм замана үзгәрә, эстрада үзгәрә, һәм миңа калса бу бик яхшы якка үзгәреш. Чөнки халыкка менә мондый ямьсез ызгышлар
Бірде керек ме, аны күрсәтергә дә керек ме. Һәм инде менә бу безнең ситуация чынлап та тәҗрибә генә булып калсын, һәм бүтән кабатланмасын иде. Дөрестән дә кануннар илендә яшәйбез. Дуслык яисә инде сүздә әйтелгән фикерләр белән генә иң мөһиме хокуклар да бозылмасын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.